Ауыл Пати бүген Татарстанның Шүпрәле районына юл тотты. Сәфәребез Казаннан шактый ерак урнашкан төбәгенә булганлыктан, таң атәшләре белән бергә уянырга туры килде. Шүпрәле авыл хуҗалыгы районы санала. Биредә чын җир кешеләре гомер итә. Татар, рус, чуаш милләтенең вәкилләре үзара туганлашып яши. Аларның бәйрәмнәре дә бергә оештырыла икән. Бүген без төрле һөнәр ияләре белән танышырга исәп тотабыз. Бәрәңге үстерүче, үгезләр симертүче, гармунда уйнаучы, йон өрләүче һәм башка һөнәр ияләре белән таныштырырбыз. Әйдәгез безнең белән. Менә бу минем кулымда тырма. Ә Мунчали авылында аны грәплә дип атыйлар икән. Менә шулай пешән җыябыз. Фәнис абый, үгезләрегез субханалла бик симез күренә. Ашатабыз инде, печән ашатабыз, враж ашатабыз. 15 баш үгезем бар. Иткә үстерәбез, аны сдавать итәбез. Яшь вакыттан бирле торам инде авылда. Где-то бер 30 еллар гына тигел терлек карыйм. Субханалла. Сырларыбыз сигезәүләп, икесе тама калганнар сөт бирәләр инде. Ә менә авыл җирендә бит инде сөтне урнаштыруда әзрәк проблема китерә. Булай проблема тигел инде безнең күршедә инде сөт зыюсы. Ул зыеп китә сөтне. Ну сөтнең ценасы юк. Менә мин ишеттем, сезнең авылда 150 ләп хуҗалык бар икән. Шулай да. Яшьләр каламы авылда ничек? Юк, яшьләр калмый, яшьләр юк. Без миңа инде 50 артык яшь инде. Без яшьдә картыда инде штай. Урталыкта сез әйме. Менә мин күрәм сезнең монда әтәчләр, казлар да, хуҗалык зур димәк. Зур да. Авылда менә эш күп. Менә ничегрәк үтәсен көннәрегез? Сез кояш белән бергә уянасыз? Кояш белән бергә уянабыз. Кич белән кереп караңгыда керәбез. Менә шул очракта гына авыл кешесенең тормышы гөрләп баран дәйме? Шулай эшләмәсәң юк, эшләсәң бөтен нәрсәң була. Аллага шөкер, самый главный саулык булсын. Аллаһ хәтта саулык бирсә, эшлибез, тырышабыз. Хатыныгыз белән икәү генә дип беләм. Да, икәүләп кенә балабыз, малаебызга 30 яшендә, ул Улян шәһәрендә яши. Анда эшли. Ә менә бит инде тормышны бер уйласаң, менә сезнең тормышыгыз көйләнгән, сез авыл мәдәният йортында эшлисез әйме? Менә барбер күңел ничектер, менә шушы терлеккә, шушы җиргә тарта кебек име? Шулай без инде авыл баласы шуңа күрә һәр вакытта да җиргә тарта. Ел эшләргә, без көннәгә, мин бер качан да ялтырга барганым юк. Бер барып килгән идем шунда. Bir kez tırdım da tuydum, уже кайтып келе, эшләгем келе, терләрне карарга, иректерде, сагындырды. Шуңа күрә сезнең бит монда бакчаларыгыз да санаторийдан да ким түгел. Әйе. Хәзер шунда шул бакчага барабыз. Марсил әфәнде, менә авылда яшьләр калмыйлар дип әйтәләр. Ничек сез килешәсезме бу фикер белән? Ну, яшьләр калмый, конечно, яки заманда кебек түгел. Хәзер менә быел малай кайтты Казаннан. Армиядан кайтып бер Казанда эшләде дә, милициядә. Хәзер кайтты. Бу фирмерское хозяйствоны ана күчердем. Менә виза оформиттек быел. Да шул продолжать итә. Менә авылда да шаулатып, эшмәкәрлек белән көн күрәсез. Сезнең нинди төр эшмәкәрлек? Эшмәкәрлек безнең бәрәңге үстерү главный. Эшләгән кешегә эшләп була. Менә бәрәңге ул халыкның төп ризыгы. Ничә төр бәрәңге үстерәсез кырларыгызда? Данный момент эстер Коломбо, Вега, Галлы эстерле сорт. Җирләрегезнең майданы күпме? 25 гектар. Пока итеп тора. Субханалла, бик әйбәт. Да. Бу ярдәмчеләрегез бармы анда эшләргә? Ярдәмче семья только. Кескен инде уборка вакытында Чувашиядан алып киләм кысатыннар, каждый көн унар 20 кеше. Теңгә меңәр сум мен киез төләп торам. Ашатам үстерәмезләрен. Барып алам, китеп куям урыннарына. Менә сезнең тәрәзәнең кошакалары бик үзенчәлекле. Менә 92ләрдә үзебез салдык, әти белән ызбаны. Инде сезнең тәй була. Бу тәрәзәләр дигән, үзебез сатып инде. Ручной ножовка белән. Бу теге сабырлык сорый торган хезмәт. Да, инде айлар буе, кышкын инде бу вакытта. Шүпрәле районының иң данлыклы авылларының берсе Мунчали. Бүген Мунчалидә зур бәйрәм. Мунчали укулары быел 15нче тапкыр үткәрелә. Безнең инде җирлектә шундый бик матур бәйрәм уза, Мунчали укулары дигән димиҗен. Ул инде быел 15нче тапкыр узды. Моннан 15 ел элек 2008 елда без бу бәйрәмне авыл бәйрәме итеп кенә башлаган идек. Бу бәйрәм бер күпме Туфан абый белән дә бәйләнештә
Чөнки ул исән чакта депутат вакытында безнең җирлеккә еш килә иде һәм халык белән очраша иде. Халык аны шул хәле үз итте. Без 2008 елда бер очрашуда шундый тәкъдим белән чыккан идек. Әйдәгез әле авыл бәйрәме үткәрик дип. Туфан абый менә бу безнең теләкне бик шундый теләп кабул итте һәм үзенең хәйр-фатихасы белән безне дәртләндереп, менә шу бәйрәмгә кертеп җибәрде. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, бу бәйрәмдә Туфан абыйның да рухы яши дип. Ул исән чакта бәйрәмнәргә кайта иде. Менә вафат булгач та без ул традицияләрне дәвам итәбез һәм менә быел инде күргәнегезчә 15нче тапкыр уза. Бу бәйрәмнең масштабы елдан-ел арта, елдан-ел киңәя бара. Элек инде ул район уровенендә гына булса, хәзер инде ул менә регион ара статуска ия. Чөнки бу бәйрәмдә соңгы елларда инде Россиянең берничә регионнан катнаша. Менә бүгенге бәйрәмдә дә 8 регионнан дин әһелләре, мөфтиләрнең урынбасарлары һәм шулай ук активист авылларның активистлары менә шул бәйрәмгә килеп, күреп, үзләрендә дә үзләренең төбәкләрендә дә кайтып бу бәйрәмнәрне оештырырга тырышалар. Әлбәттә бусы бик куанычлы. Бәйрәмнең төп максаты ниде? Иң беренче менә бу җирлектә безнең Мунчали авылы инде ул элек-электән борынгы авылларның берсе һәм бик тарихи авыл. Аның тарихы бик зур. Менә бездә һәр вакытта да халык дини яшәгән, дини булган, динне тоткан. Менә безнең дә теләк шул халыкны, яшьләрне яңадан дингә тарту, дингә кайтару, кире туган җирләренә кайтару. Заманында бу авыл бик зур булган. 2000дән артык кешесе, 700дән артык йорты булган. Хәзер инде авыл кичкенәя бара, 300гә якын кешесе һәм 120 йорт кына булса да, без инде шул якташларны беренчедән кайтарабыз. Якташлар бу бәйрәмне көтеп алалар. Бу бәйрәмне үткәрә башлагач, 50шәр ел авылдан чыгып китеп, 50шәр ел кайтмый йөргән кешеләр кайта башладылар. Үзләренең теге яшәгән урыннарын табып, шул нигезләрендә дугалар кылып, зиратларга барып, туганнарының каберләрен табып, чистартып, балачак юлларын исләренә төшереп, мәктәп сукмакларын искә төшереп, шулай күрешеп, очрашып китәләр. Шуңа күрә бу бәйрәм инде хәзер якташларны да көтеп алган бәйрәменә әйләнде. Безнең Чүпрәле район халкы иң яратып пешерә торган ризыгыбыз тура пешерү дип атала. Тура ул иремчектән, күкәй, анарга бераз тыз, суган, суды кушып, ын кушып, бергә бутап, кабартмалар кебек пешереп, духовкага тыгабыз. Һәм аның үзенчәлекле урыны сыр майы белән майлыйбыз, сары май белән. Ул бик тәмле ризык була. Бәйрәмнәрдә пешерәбез, сабан туйларга, гаилә бәйрәмнәренә, казымәләренә пешерәбез. Ул ризыкны бик яратып ашыйлар. Шамил абый түбән чәккә егете. Ул шундый матур итеп гармуннарда уйный. Шамил әфәнде, сезнең үзегезнең дә коллекциягыз бай дип беләм. Коллекциямда минем 32 гармун бигеннән шуларны төрле гармуннар, алар икешәр экземпляр тигел барда берәм-берәмне талянкалар җиде төрле бар миндә. Сез аларны менә ничек җыярга ниятләдегез? Яшь вакытта уйнадыгыз, яшь вакыттан. Мен 4нче класста гармунга кызым, безнең небез, абыебыз Кашавышига Боҗенов, аны Альбертаның не Малай Таев җитәкчесе. Безнең туганыбыз ул кунакка килә иде, талянкада уйнады. Не вакытта станциясына куйгач, мин тартып алам да кычкыртайдым. Мен 4нче класста ур кызык томанырга. И шуннан соң әтәгә җавап биреп, гармун алып бир дип әтергә туры килде. Әтәй бригадир булып эшләде, колхозда ул вакытта. Арыштан башка әйбер бирмиләрде, нигә турыда дингә хезмәт хакына. И әтәй эшен бәрде дә китеп барды Сабашкага. И мин алып кайтып бирде гармун. Шуй дигән гармун. Бик матур иде тавышы, шуннан мин тренинг киттем. Менә сез гармуннарда кич утырганда уйныйсызмы? Кайсы вакытларда уйнарга яратасыз? Мин һәр вакыт яратам, но үйдә хәзер хатын туй битсә, үйдә уйнарларны уйнаган юк. Урамга чыгып уйнасаң, Менә капка төбендә уйнашабыз бүген. Шамил әфәнде, нинди көйне уйныйбыз? менә урам көйендә безнең урамга чыгабыз, урамда тагын булмый.
benim erke bit berenge yer alganda benim 7 hektar idi. 7 hektar yeri bilen igen işleri bulmay. Ул әзендә. Әзанларга прибыль юк. Мен шул 99 елдан бери берenge işlerем. 22 yıl oldu. Pribol da var insanın, işe de var, pribol da var, kiretle bir de. Birinci vakitlarda öyle ben işledik. Anda 2 hektar, 3 hektar ben işledik indi. Öyle bilen, hazır başıtı sizlerge hazır kalıp da slavı indi. Sizlerge şeyliğe var ha. Fizik hizmet korkuta başladı diye aytganda. Da, yaşlarını korkuta, biz ne diyeyim? Yaşlarını korkuta. Çuvaşıdan kalığa biriyiz. Аларга төлөбүз шоюнда уборкага төктү. Мен аның үзенчәлеге нәрсәдә бәрәңгенең. Бәрәңге битендә вакытында карамасаң курт ташап китә бит әле аны. Усы само собой, без аны вакытында битендә без аны чәчкәндә протырып итәбез. Кырттан идән бәрәңгене семенаны протырып итәбез. И всё. Утатыр алдыннан. И всё шуның белән безнең кушы юк. Ә менә хәзер бит әле коры. Менә йөрәк, авыл кешесенең йөрәге чимердәп торыр яңгыр яумагандаймы? Да, мен яке уйладым школа коматларда мәтәм химия нәрсә кирәк безгә, чорт, усы дип инде. Хәзер вакыт иткәч химиясе дә кирәк икән, менә удобрениясын белдерсен, ниесен, гербицидларын, санитарны бетерү менә башта да кирәк. Авылда тирис күпме менә ничек әле бит тирис кертергә кирәк? Вот шул тирис күп булганга минем санитарда күп инде. Benim de kolhoz rядом bizning. Kolhozda men yıl sayın 200 hektar bölüp kaldıram, tires kertəm onlarga полностью. Тирис керткәч, димәк, аның уңышы да яхшырак була торган. Уңышы яхшы инде, конечно. Men bir yıl par yeri kaldırам аны tires керткәннән соң и эшләп китәм соңдан да. Абылый менә сезнең авылда Мунчалидә башка кешеләр бәрәңге үстерәме? Менә фермеры була торып битендә алар сездән дә сатып алырга мөмкин. Үзләр үстерәләр баш. Безнең күп үстерәләр, әлеге заманда күп дигән, әзәзен үстерәләр, әбиләр, бабайлар. Менә безнең Шүпрәле районы ул Чувашия белән дә чиктәш, монда ерак түгел Ульян өлкәсе. Менә сату мәсьәләләре ничек? Сату мәсьәләсе безнең Ульян Чувашия тигән инде безнең Ульяновский, Самара, Саратов, Ростовтан китеп алалар. Менә эшмәкәр буларак кайсысы авыррак? Үстерүме, әллә менә шул үстергәнне сату урнаштырумы? Сату урнаштыра авыр түгел. Аны урнаштырып була, уборка. Бәрәңге үстергәнне алу. Да, халык белән эшләп тагын шуның өстенә. Үзең эшләгән спокойно эшлисең, үзеңә үзең. Кеше мәсьәләләре кирәк уже. Һәрберсенең характеры. Да, 20 кешенең хәлне китерә кирәк каждыйына. Берсенә яңа сүз әйтергә ярамый, эшләмисен дә дияргә ярамый, теге мактап кына торырга башында. Рухландырып торырга да кирәк. Да, шулай кирәк. Менә мин беләм, сезнең улыгыз кайтты бит инде, сезнең эшегезне дәвам итәргә. Да. Кызганычка каршы ул безнең камерага кермим диде. Менә шулай да Сезнең сүзне тыңладымы, әллә үзенең нияте булдымы? Әллә инде әйдә малай кайт дидегезме? Застав итмәдем үзе. Минем кебектеге урта торгасы километргәндер, наверное. Кирәк булганда кәзә мамыгырлыйбыз инде. Нәрсәдер баш бәйләмә киләсәк, например, шарф бәйләмә киләсәк, шулай гына хәзер сирәк иде инде. Леке ишле гаилә идек, 6 малай иде, мин 7нче кыз идем. Анда гелерләргә дә беләргә туры килде. Элеке без эштән кайтканда инде каннялар тиремгә утыралар, моны шунда көннәрдә, матур көннәрдә. Алар эрләп бәйләп утыра инде. Яшьләр бит хәзер аны теләмиләр. Аларга кирәкми хәзер. Ырсыгыңны тотасың да инде башта рәңгенчә ырсыгың төшеп китә җиргә. Анарсың инде төшми башлый, әнә башлыйсың инде. Техникалар безнең 25 гектарга монда техника җитәрлек, конечно. Монда каждый үзесен эшли. Бусы 150 сирергә. 170 мең сарысы бар. Усы бәрәңге сызарга арасында эшләргә. Дальше юмызы печән сабырга. Следующий юмызы печәнне рулын качырнарга. Булар моны синаш салырга. Бу моны бучка опрыскивать моны бәрәңгеләрне. Тиришкалар инде бәрәңге ташырга кирәк кырдан, иген ташырга шулай. Тракторист барсынан бер үзем. Малай булыша, марас инде. Икәләшибез. Иртән ютып торам шул инде. Кене буе кырда. Хатырым туҗа авылныкы, секреты юк. Тоже җирдә рәңгән эшләргә. Да инде уйнап йөргән вакыт юк икәнне. Әле бал мурташырыбыз ташын өстенә, ул да бар. Җитәрлек җәйгә. Конечно, авылда начар тегә, мин например, гуртта бар, бер көн тора алмас идем. Мен авылда да авыл баласы, авылда рәңгән,
bir gaybet avulda işleyen kişiye yaşa bula. Munçaz bizim yüzümüzdekinde, munçaz fikir yok. Karşıdayken ker munçanı. Kırdan işlerini bitirip kaçıp munçası bulmuyor. Потому что bizde bir duşuvlar neler yaşamagan. Keskiden kaçıp munçada yonu çıkarsında, bütün argana bir действительно şulay. Şüprəlidə şunday onğan xanımlar yaşay. Менә күрәсезме? Бүген әлеге күргәзмәдә нәрсәләр генә юкмаямында. Менә мондый тәсбихләрне мин беренче тапкыр күрәм. Ничек итеп ул әнә эшләнгән. Алар төрле формада. Менә монсы хәтта буялганда. Әнә нинди матур төскә. Монда ниндиләре генә юк. Гомумән менә мондагы күз явын алырлык алъяпкычларга гына күз салыгыз әле. Менә буларны кем эшли мондый матурлыкны? Менә бу матурлыкны безнең уңган булган чүпрәле хатыннары эшли, чүпрәле хатын кызлары. Гомумән безнең Аккалфак оешмасы 2014 елда оешты. Бunda biz уңган булган хатын кызларны җыйнарга тырышабыз инде. 14 авылда Аккалфак эшләп килә безнең, анда бик теләп йөриләр алар. Менә без быелгысы елны мәдәни мирасны саклау елында чигүләргә бик нык игътибар биреп, менә алъяпкычларны алырга булдык. Менә сез күз генә салыгыз әле, һәрбер авылдагы сүрәтләр үзенә генә хас. Сүрәтләр төшерү бит инде ул табигать белән бәйле. Менә шул җирлектә ниндирәк чәчәкләр булсын, башка төрле үсемлекләр үсә. Менә шул үсемлекләр чигелешкә төшәләр. Силгеләрне алсак, менә шул ук чигелеш. Менә бер силгенең рәсеме икенчегә ошамаганалар. Менә булар турында да сөйләп китегез әле. Булар нәрсә дип атала? Менә булар күкрәкчәләр. Без 2014 елда ук күкрәкчәләр тегергә алынган идек. Без аларны бик гади гына әйттереп теккән идек. Хәзер аларның бизәлешләре башка. Менә булар безнең һәрбер авылдан җыйналган. Шуңа күрә менә сүрәтләре, бизәлешләре дә аларның башка төрле. Без бик күп әдәбият укып, аларны өйрәндек. Безнең чүпрәле татар халкының элеккеге тормышларын. Һәм менә һәрбер авылда булар чыннан да булган, менә шундыйрак әйберләр. Менә мондый ук ялтыравыклар булмаса да, менә шундыйрак тәртиптә булганнар алар. Хәзер инде алар замана төсмере алалар, әйме, заманча. Әйе, алар хәзер заманлаштырыла. Менә яшьләр кызыксынамы? Субханалла, менә моны бит инде мин үзем дә киеп йөрер идем. Күрәсезме нинди сәнгать әсәре? Әйе. Яшьләр кызыксынамы? Кызыксына, яшьләр кызыксынмый дия алмыйм, кызыксыналар. Хәтта алар идеялар килеп бирәләр. Бик тә теләп үзләрен сатып алыр идек диләр, үзебезгә диләр. Әлхәмдүлиллаһ, менә бик шатланабыз, бар андый яшьләребез бар, кызыксындыра алабыз. Без яшибез әле, авыллар яши әле, яши. Гөреф-гадәтләребез яшиячәк, Алла бирсә. Менә күрәсезме? Түбәтәйләренә дә алар ничек шүпрәле дип, матур итеп шигеп куйганнар. Менә мондый түбәтәйләрне киеп йөрисе иде рәхәтләнеп. Әлеге курчакларны кем җитештерә? Бу курчакларны үзебез җитештерәбез, курчакларны сатып алабыз. Менә бит инде әйткәнемчә әдәбияттан изләнгәчтен, менә мәдәният учагында эшләүчеләргә ярдәм йөзеннән менә шундыйларны образларны тудырабыз. Һәрбер нидә, һәрбер авылда кайчандыр менә шундыйрак киемнәр булган, менә шундыйрак әйберләр булган. Без инде бала итәкләйме? Бала итәкле да. Без шуңа күрә алар аннары үзләрен теләгәнне сайлап алып тиктерәләр. Без бит инде балаларга күлмәкләр тиктерәбез, бию түгәрәкләре бар бит инде. Менә без шундыйрак ярдәм күрсәтәбез аларга. Менә алар һәрбер авылны күзенчә, менә бу бер авыл. Менә карагыз икенче төрле авылда менә нинди менә кызыл төслеләрен шулай. Менә без беләбез, Шүпрәледә чуашлар да яши. Менә сез алар белән нинди мөнәсәбәттә? Без алар белән бик дустәнә. Без аларга даже ярдәм итәбез. Алар безгә килеп өйрәнәләр. Менә бу чуаш киеменекен таптык да, әйе. Менә аларга тиктек, менә анысы да. Менә шундыйрак табабыз без аларны. Әле ул безнең чуашлар татарча да сөйләшә торгандыр. Без менә татарлар кебек чуашлар белән аралашабыз менә. Алар безнең белән аралаша дөресрәге. Халыклар дуслыгы турында әйтәсе киләнде монда. Әйе. Бездәге Чүпрәле җирлегендәге халык без бик дустәнә яшибез. Biz ayırmıyız. Çuvaşmıl, tatarmı. Менә алар бик теләп безнең татар бәйрәмнәрендә катнашалар. Biz әлбәттә аларның бәйрәмнәренә тоже барабыз. Хөрмәтле тамашачылар, беләсезме, Чүпрәле җиренә аяк бастык. Менә ничектер якын, Казаннан ерак булса да, әмма ләкин аларның халкы, ничектер аларның мәдәнияте, аларның көн күреше күңелгә якын. Менә киләчәктә дә шулай.
татар милләтен күтәреп яшәвегезне сорыйбыз сездән. Amin, şulay bulsun, şulay bulsun.